Балалар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Әлмәт җитәкчелеге шәхси эшмәкәрләргә ярдәм итәргә ниятли. Бизнесны киңәйтүгә комачаулаучы һәм җирле хакимиятләр аларны хәл итүдә ни рәвешле ярдәм итә ала торган, нинди проблемалар барлыгын башкарма комитетта эшмәкәрләр район башлыгы Тимур Ногманов белән очрашуда ачыклаганнар. Бу хакта тулырак мәгълүмат киләсе материалда. Туберкулезга каршы диспансер узган шимбәдә акция уздырды. Аның барышында әлмәтлеләр заманча шартларда түләүсез флюорография тикшерүен уза алды. Тулырак киләсе сюжетта карагыз. Әлмәттә яшәүчеләр түләүсез флюорография тикшерүен күчмә Пульма экспресста уза алдылар. Ул барлык кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән күчмә рентгенография кабинеты. Пульма экспресс Әлмәтнең туберкулезга каршы диспансеры янында урнашкан. Слава богу. Так не так часто уж каждый год уж пройду. Хорошо обслужили. Оба девчонки хорошие, прям такой молодцы. Үз сәламәтлегеңне кайгырту һәр кешенең бурычы. Һәрдаим профилактик тикшеренүләр кайбер авыруларны вакытында ачыкларга ярдәм итә. Флюорография елга бер тапкыр үтелергә тиеш. Аннан тыш флюорография үтү тамгасы көндәлек тормышта да кайчак кирәк була. Я прохожу ежегодно. Именно здесь, в поликлиниках, обычно очереди, то оборудование не работает. Ну, здесь удобно, во-первых, цифровая и сразу результат. Поэтому уж каждый год обследуюсь, в год раз обследуюсь. Күчмә рентгенография кабинеты Пульма экспресста 8 сәгатьтән 13 сәгатькә кадәр эшләде. Вдохнули, не дышим. 20 мартта ел сайын бөтен дөньяда бәхет көне билгеләп үтәләр. 2012 елда гамәлгә куелган бу датаны сайлау очраклы түгел. Озын кыштан соң көн белән төн тигезләшкән вакытта кешеләрдә күтәренке кәеф урнаша. Әлмәттә бәхет көне ничек билгеләп үттеләр? Әлмәтлеләр үзләрен бәхетле хис итәме? Вероника Рябова сюжетында карагыз. Халыкара бәхет көнендә Әлмәттә бәйрәм чаралары бөтен шәһәр буенча узды. Иҗат коллективлары Мирас спорт комплексына килүчеләргә һәм хезмәткәрләренә яхшы кәеф бүләк итте. Этот праздник замечательный, чисто для того, чтобы это повод для улыбок, повод для объятий, повод для того, чтобы лишний раз позвонить своим родным и близким, сказать, как они счастливы и как они их любят. И поэтому просто охота пожелать и всем вашим всем жителям города Альметьевска и вашим телезрителям, конечно же, просто желаем счастья, будьте счастливы, улыбайтесь каждый день. Бу бик яхшы бәйрәм. Һәр көнне елмайыгыз. Бәхет нәрсә ул? Берникадәр фәлсәфи сорау. Аны нинди дә булса берәмлекләрдә үлчәп тә, күреп тә, аңа төгәл билгеләмә биреп тә булмый. Ләкин аны сизеп була. Шул вакытта кешенең шиге дә калмый. Бу ул, нәкъ шул, чын. Кай вакыт бәхет ул әйтерсең лә вак табышмак кебек күп кенә детальләр җыелмасы булып тоела. Сәламәтлек, җитди шешелмәгән проблемалар булмау, муллык, әйләнә-тирә мөхит һәм әлбәттә мәхәббәт. Әгәр дә үз бәхетеңнең шәхси формуласын тәшкил итүче берәр өлеше җитмәй икән, кешегә үзен бәхетле итеп тою кыен. Шул ук вакытта тормышта якты хисләр, шатлык тудыручы вакыйгалар булса, бернигә карамастан кеше үзен бәхетле хис итә. Шулай да бәхет һәр кем өчен аерым. Сделать свои 800 метров. Это прибавляет мне очень много счастья, здоровья. И спасибо Татнефти, администрации города, то, что вот такое, как сказать, такой спорткомплекс для жителей Альметьевска и Юго-Востока создали. И вот благодаря этому мы и счастливы. На душе хорошо, когда я могу заниматься тем, чем хочу. Считаешь себя счастливым человеком? Да. Может быть, какие-то пожелания всем счастья? Я желаю всем счастья в этот день и вообще всегда. Счастье – это когда все здоровые, родные, близкие рядом. Я счастлива. Мне кажется, я счастливый человек, потому что у меня есть семья, у меня есть любимая доченька, любимый человек рядом, есть здоровые родители. И кажется, что для любого человека иметь рядом здоровых родных – это огромное счастье работать на любимой работе. Поэтому, да, я могу назвать себя счастливым человеком. Иногда счастье в мелочах. Счастье – это тогда, когда твои родные и близкие живы и здоровы, когда
то, чем ты занимаешься, приносит плоды не только для тебя, но и для окружающих, потому что мы живем в обществе, и если человек счастлив сам, он делится этим счастьем с другими, и другие тоже будут счастливы. Әлмәтлеләр Нәүрүз яз килү бәйрәмен үткәрделәр. Бу кояшлы көнне халык шәһәр паркында милли диаспоралар катнашында театральләштерелгән концерт уен программасын карарга һәм бер-берсен уңай эмоциялар белән сөендерергә җыелдылар. Бәйрәмнең ничек узуы турында алга таба карагыз. Нәүрүз бәйрәме яз, табигать яну һәм җылы көннәр башлану, шулай ук авыл хуҗалыгы эшләре башлану белән бәйле бәйрәм. Бу җирдә иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе, ул яңа тормыш башлануын символлаштыра. Нәүрүздә күңел ачалар, бииләр, кунакка йөрүшәләр. Шуңа күрә бу матур кояшлы көндә кешеләр бер-берсен бәйрәм белән котларга һәм күтәренке кәеф белән уртаклашырга җыелдылар. Бәйрәм программасында вокал башкаручыларның кызыклы тамашалары, милли биюләр, шигырьләр, күңел ачу, традицион ярышлар, бутка белән сыйлану иде. Уңай эмоциялар күбрәк булсын өчен паркта төрле аттракционнар да эшләде. Төрки халык билгеләп үтә торган Нәүрүз бәйрәме 21-22 март көннәренә туры килә. Бу язның көн белән төн тигезләшкән вакыты. Борынгы заманнарда нәкъ шушы вакытта яңа ел башланып киткән һәм аны Нәүрүз мөбарәк дип каршы алганнар. Әлеге бәйрәмне республиканың һәр шәһәрендә билгеләп үттеләр. Шул исәптән Бөгелмәдә дә Бәйрәм белән, балалар паркына килүчеләр бер-берсен шулай дип алкышлый. Бүген Нәүрүз бәйрәме, шунлыктан биредә халыкның олысы да, кичесе дә, барысы да күңел ача. Дорогие жители города Бугульмы, поздравляем вас с праздником Навруз! Поздравляем всех с Навруз Байрам. От всей души желаем всем сибирского здоровья, долголетия, море позитива, радости, успеха, чтобы ваша жизнь была такой же яркой и солнечной, как сегодняшний день. Зур бәйрәм белән кырпын барыгызны да. Исәнлек, саулык, муллык, байлык. Нәүрүз игелек, бердәмлек, дуслык һәм яңа ел бәйрәме, бигрәк тә төрки халыклар өчен. Бөгелмәдә алар шактый яши. Азәрбайҗаннар, үзбәкләр, таҗиклар, кыргызлар барысында санап бетереп булмый. Табигатьнең язгы уянуы, халыкның көләч йөзендә, һәрберсе шат күңелле, бәйрәмгә зурлап әзерләнгәннәр, зур табын кырганнар. Сегодня отмечаем мы Навруз Байрам. Этот праздник, традиционный праздник, мы каждый год вот так бурно отмечаем и поздравляем друг друга. Это праздник весны, праздник дружбы, праздник любви. Өстәл тулы тәм-том. Азәрбайҗаннар Нәүрүз бәйрәмен зурдан билгеләп үтә. Өстәлдә җимешләр, чикләвекләр, төрле камыр ризыгы, буяулы йомыркалар. Борынгы заманнарда һәрбер ризык төренең үз мәгънәсе булган. Бу бәйрәмнең 5000 еллык тарихы бар. Символом на столе у нас, получается, стоит проросшая пшеница в ленточке. Также красятся яйца. Яйца – символ зарождения нового, так же, как и ростки проросшей пшеницы. Ранее поверье было, что детки маленькие ходят по домам, кидают шапку, в эту шапку им накидывают конфеты, сладости. Традиция буенча язгы матур бәйрәм көнендә кешеләр бер-берсенә кунакка йөриләр, үзләре дә кунак чакыралар, булган үпкәләрен оныталар, бер-берсен гафу итәләр. Шуларны башкарып чыккач, чын Нәүрүз килде дип санала. Аны халыкта гүзәл Нәүрүз бикә дип тә атыйлар. Нәүрүз мөбарәк булсын, мине согынып көтеп алганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Аш-су белән сыйлау бәйрәм дәвамында барды. Нәүрүз бәйрәмен шулай ук карга туе дип тә йөртәләр. Шул уңайдан татар кызлары карга боткасы әзерләгән. Элек кешеләр табигатьнең уянуын каргалар килү белән бәйләгән. Җылы, матур көннәрне нәкъ менә шул кошлар алып килә дип уйлаганнар һәм карганы изге кош итеп кабул иткәннәр. Токмакчылар, шишәннәр җырлый, кәмитчеләр кәмит күрсәтә. Төрле бәйгеләрдә катнашып, халык рәхәтләнеп күңел ачты. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Бөгелмәдә Нәүрүз гүзәлен сайлап алдылар. Бәйгенең финалына чыккан 5 кыз белән сокланмаган берәү дә калмады. Чөнки алар Бөгелмәнең иң талантлы, уңган булган, тырыш һәм чибәр татар кызлары булып тора.
Конкурсантлар шигырь сөйләделәр, җырладылар, биеделәр. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Нәүрүз бәйрәменең күрке Нәүрүз гүзәле. Аны күптәнге традиция буенча бәйрәм алдыннан Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә сайлап алалар. Быелгы бәйгедә 5 гүзәл зат көч сынаша. Алар барысы да шәһәр мәктәпләреннән, 9нчы сыйныф укучылары. Әлеге бәйгедә инде кызларның уңганлыгы, булганлыгы, шибәрлеге, борынгы әби бабаларыбызның традицияларын белүләре, иң мөһим инде телне матур итеп татар телендә сөйләшән белүләре һәм әлбәттә инде шушындый аерым бер номинация бар. Ул инде кем җырлый белә, кем матур итеп шигырь сөйли белә, кем бии белә, үзләренең артистлык осталыкларын күрсәтә торган номинация инде бигрәк безнең яшьләр тарафыннан матур итеп кабул ителә. Гомумән яшьләребез әлеге традицион бәйгедә бик тырышып катнашалар. Диләрә Шәгъбәлиева бәйгедә 2нче тапкыр катнаша. Шуңа да бик дулкынланмый. 2 ел элек дулкынланып йөрдем, курка идем. Хәзер инде көчне җыеп, беренче урынга барам. Кызлар конкурска ныклап әзерләнгән. Чыгышлары таныш булык дигән кириш өлешеннән башланды. Аннар алар үзешчән сәнгатьтә булган осталыклары белән сәхнә тоттылар. Соңыннан аш-су пешерүдәге осталыкларын ачып бирделәр. Халкыбызның кулинария күрке булган чәкчәк, бәлеш, гөбәдия һәм башка ризыкларын әзерли белүләрен ачык дәлилләделәр. Вак кисәкләргә бүлгәлибез. Аннан соң майда пешереп алабыз. Килеп чыккан төшләрне Конкурсантлар яз рухын ачып бирә торган матур киемнәрне дә киде. Шуның белән алар яз рухын, Нәүрүз бәйрәме якынлашуын ачып салдылар. Җан атучылары аларга көч биреп торды. Күпләре классташларын куәтләү өчен сыйныфлары белән килгән. Сәхнәдә чыгыш ясаучы кызларның һәммәсе бу көнне бүләк иясе булды. Жюри вәкилләре чыгарган нәтиҗәләр буенча аларга иң милли кыз, иң шибәр кыз, иң уңган кыз исемнәре бирелде. Яз алихасы дип Рияна Закированы атадылар. Нәүрүз гүзәл исеме Диләрә Шәгъбәлиевада. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брихачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.